Hayırlı gün. Biz 8-nji Müslüman Ýeşleri forumuna bagyşlangan matbuat konferensiýasyna jyýyldyk. Bizning speaker Tatarstan Respublikasy Müslümanlar Diniýe Nazaratynyň sosial meseleler boýunça bölük müdiri Oýgül Renat Gazabek Temirowa. Oýgül mene birinçi bu forum turunda aýdyp söýledim. Bu ýylga mene bu forum näçesi bilen üzünçelikli bolaşak, köpme kişi gatnaşa. Oylardan katnaşacaklar şu hakta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhterem jurnalistlar, kollegalar. Быйылгы forumның иң зур дәрәҗәсе итеп мин әйтер идем президентның быйылгы юлламасын. Чөнки бөтен Рәсәйдән дин әһелләре җыелганнан соң, дин әһелләре җыенында ул Болгарга баргач шундый бер фикерне әйткән иде. Болгар җирлегендә бөтен Рәсәйдән җыеп яшьләр өчен лагерь яисә форум яисә нинди дә булса очрашу оештырырга ди. Хәтерлисездер бу яңалыкны. Һәм шул вакытта инде без үзебезчә горурланып, үзебезчә сөенеп куйдык, чөнки безнең Болгар җирлегендә инде 8нче тапкыр форум уздыру тәҗрибәбез бар. Инде елдан-ел бу тәҗрибәне без арттырабыз, елдан-ел камилләшәбез. Менә сонына килгәндә Мөселман яшьләре форумы 8нче тапкыр чыннан да уза Болгар җирлегендә. Ләкин без аларны уздырабыз 2 сезонга бүлеп. Җәйге форум һәм кышкы форум. Кышкы форумга безнең 40 кына кеше җыела ала, чөнки Ак мәчет территориясендәге кунакханәдә безнең 40 кына кеше урнаша ала. Әмма дә ләкин менә шушы команда шикләр киңәю мәсьәләсенә килсәк, Болгар Ислам академиясе хәзер эшләп килә Болгар җирлегендә һәм аларның кунакханәсе бар. Шушы кунакханәләр хисабына бәлки без иншалла монсы инде алга китеп әйтү генә була бәйләнешле рәвештә, бәлки быелгы җәйге форумнан соң узачак кышкы форумны да без күбрәк яшьләрне җәлеп итеп уздыра алырбыз. Җәйге форум белән кышкы форумның аермасы, кышкысы аның бары тик гыйлем алуга гына кагылган була. Чөнки кыш көне көннәр дә кыскарак, тиз караңгы төшә. Шуңа күрә без урамда күп вакыт уздыра алмыйбыз, күбрәк без бинада. Һәм инде акчаны шунда килә, очрашуларны шунда килә, без уздырабыз шушы кышкысын форумны. Менә җәйгесе инде ел сайын палаткалы лагерьда уза. Без инде быел менә шушы палаткалы лагерьда аны уздырабыз. Киләсе елга әлеге форумны тагын да яхшырак урында, тагын да яхшырак бинада, җиһазландырылган, яхшы итеп төзелгән бинада уздырырбыз дигән планнарыбыз бар. Һәм анда шушы президентның юлламасына нигезләнеп форумыбыз башлана 12 июль көнне. Яшьләр бөтен Рәсәй буйлап җыелды. Хәтта Кыргызстаннан, Казакъстаннан, Мисырдан безнең яшьләребез теркәлде быел форумга. Рәсәй буенча инде бөтен регионнарында әйтә алам, Идел буе төбәкләреннән бигрәк тә күп яшьләр җыелдылар. Бу инде юл арасы белән дә, юлга чыгымнар белән дә аңлатыла. Һәм 19-нда төгәлләнәчәк безнең бу форум. Палаткаларны без барып кайттык. Анда шул кадәр җанлы бер атмосфера хәзерге вакытта хис ителә, чөнки барлык җыеннар яшьләр белән инде генә җыен узмасын, шушы Болгар җирлегендә уза бит инде безнең программабызны инде һаман да шул камилләшү ягында быел Татарстан Мөселманнары Дiniye Nazarati тарафыннан Коръән тәфсире елы дип игълан ителгән иде бит. Һәм менә без дә шушы Коръәнгә багышларга булдык әлеге форумның темасын. Яшьләребез Коръән укып, Коръән өйрәнеп, Коръәннең тәфсирен өйрәнеп уздырачаклар көннәрен. Һәм шушы Коръән дәресләреннән тыш көннең икенче яртысында яшьләр инде саф һавада булганлыктан файдаланып, спорт уеннары, төрле камилләшүгә юнәлдерелгән тренинглар узачаклар, мастер-класслар узачаклар. Әлбәттә, ул 5 вакыт намаз, әлбәттә, ул саф һавада туклану, булар барысы да җайлаштырылган. Һәм инде кунакларыбыз Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлламнең дәвамчысы, безнең яраткан шейхыбыз Мароккодан килә, ул безнең шейх Лакрим. Ул бүгенге көндә Әхмәт Кифтар исемендәге университетта мөгаллим вазифаларын башкара.
китаплары, гакыйда буенча китаплары басыла бүгенге көндә. Һәм үзенең телеграм каналларын алып бара, шулай ук яшьләр арасында бик тиз танылу алган остазларыбызның берсе. Һәм инде Коръән булгач, тәҗвид мәсьәләләре, махраж мәсьәләләре бар бит инде, ничек итеп Коръәнне дөрес укырга, ничек итеп авазларның гарәп телендәге үзенчәлекле авазларның яңгырашын бирергә. Менә моны истә тотып та без инде остазны алып барабыз, яшьләрнең шундый мөмкинлеге дә булачак. Бүгенге көндә безнең 320 заявка бар. Без инде заявкаларны кабул итүне туктаттык. Форумга бары тик 200 генә, 100 кыз һәм 100 егет, без аларны бу юлы шулай тигез итеп 100 һәм 100 итеп тупларга омтылдык һәм омтылышыбызга, ниятебезгә ирештек. Ни өчен алар бөтенесе дә бара алмады? Чөнки мәктәп булгач инде ул укыту булгач, беренчедән ислам дине буенча күпмедер дәрәҗәдә гыйлемнәре булырга тиеш иде. Әлеге заявка бирүчеләрнең, гариза бирүчеләрнең, шуңа күрә без инде алдан каралганча шушы форумда катнашучыларның саны шикләнгән булганлыктан аларның барысын да әлбәттә ала алмадык. Әмма дә ләкин яшь шикләүләре дә бар иде бит. Күбрәк бүгенге көндә безнең 16-17 яшьлек яшьләребезнең теләкләре бик зур булды. Без моны алга таба искә алачакбыз. Безнең форумыбызда катнаша алалар бары тик 18 яше тулган һәм 30 яшьтән узмаган яшьләр генә. Безнең уздырып караганыбыз булды яшьрәкләр белән, яисә 30дан узганнар белән дә. Алар үзара анда мөхит башка була. Һәм безнең максаты форумның ул гыйлем бирү генә түгел, яшьләрне берләштерү, аларны рухи камилләштерү. Менә алар яшь арасында шундый аермалыклар булганга күрә уртак тел таба алмыйлар. Аларга өлкәннәргә яшьләр белән кызык түгел, яшьрәкләргә өлкәннәр белән кызык түгел. Менә шуңа күрә без шушы яшь аралыгын сөйләп алдык һәм бүгенге көндә шушы 200 катнашучыбыз безнең форумда камилләшү узачак, гыйлем алачак, аралашачак. Әлбәттә инде елдагыча һаман шул таратма материалларны мин менә сезгә монда шушы блокнотны гына алып килдем. Бу дәфтәрдә бирелгән материал, монда бар планерлар яшьләр өчен. Бүгенге көндә инде яшьләр арасында бит төрле сүзләр бик актив, трекерлар дип әйтәләр бүгенге көндә. Менә шундый итеп без эшләдек шушы дәфтәрне, бу аларның эш дәфтәре булачак. Һәм алар анда үзләренең максатларын куеп, шушы максатларына ирештеләрме, юкмы, шушы дәфтәрне тутырып, эшебезнең планнарын биреп, һәм инде язып бара өчен аларга урын калдырып әзерләдек шушы блокнотларны, дәфтәрләрне. Әлбәттә, сюрпризлар моның белән генә шикләнми. Минем инде сертификатлар, дипломнар, анда бүләкләр турында тәгаенләп әйтәсем килми, ул инде аларга бер бүләк формасында калсын. Һәм менә яшьләр арасында бүген шундый бер тенденция бар. Без бит хәзер социаль челтәрләрдә бик актив. Һәм без аларның барысын да социаль челтәргә җыйдык. Һәм сез күз алдына китерәсезме, 200 кеше чатта 200 дә төрле сораулар бирә. Һәм безнең инде оештыручы бүлегебезнең хезмәткәрләре көн-төн аларның сорауларына җавап бирә. Һәм менә минем барбер дә шушы масса күләм мәгълүмат чараларында да бу турыда әйтәсем килә. Яшьләр бүгенге көндә игътибарсыз. Һәм безнең игътибарыбызны бүгенге көндә шушы социаль челтәрләр юкка чыгара. Социаль челтәрләр безнең игътибарыбызның фокусын югалта. Чөнки ул телефонны кулда тота, телефонга керде дә укыды. Бер кыска гына белдерүдә нәрсә дип язылган, сәгать ничәгә, кайда килергә, нинди сүзләр язарга дип әйтелгән, бүгенге көндә яшьләр шуны игътибарлы итеп укымый. Аны аңлап җиткерми. Бер кыска гына объявление буенча кай вакытта бер катнашучыдан 15 сорау алабыз. Һәм без шаккатабыз, ничек инде аңлашылырлык итеп язылган бит инде дибез. Менә бүгенге көндә алар белән безгә генә сораулар бирмәсеннәр әле булар дип, алдан инде буларны уйлады комитетларга берләштерергә. Хәзер шушы 200 катнашучы, әлбәттә теләге булганнары, чөнки бөтен яшьләр дә актив түгел. Бу 200 кеше арасында бары тик дәрес кенә тыңлап утыручылары булачак, без моны беләбез. Бу 200 яшь кеше арасында бары тик күңел ачырга гына баручылары булачак. Без аны шулай ук әзер әлеге чараларга, алар безгә дәрес биргән вакытта комачалап та йөрергә мөмкиннәр, ләкин без моңа рухи яктан һәм физик яктан әзер, аларның игътибарын җәлеп итеп торырга,
алар белән эш итәргә координаторларыбыз быел әлбәттә бик күп түгел. Менә шушы комитетларда алар бүген әзерләнәләр. Ничек итеп форумны, әлбәттә безнең программабыз инде әзер. Ничек итеп бу форумны тагын да күңеллерәк итәргә? Хәзер бит яшьләр арасында бар мимишка дигән әйбер, ишеткәнегез бардыр инде. Менә ничек итеп мимишны ясарга? Ничек итеп күңеллелек өстәргә әлеге форумга бер комитет шуның белән шөгыльләнә. Икенче комитет безнең җавап бирәчәк. Шушы менә техник җиһазлар өчен берәр әйбер эшләми башлады икән, шушы комитет җавап бирә. Микрофон җитми икән, шушы комитет кешесе җавап бирәчәк. Бар безнең хуҗалык комитеты, алар анда инде менә шушы көннәр шундыйрак торса, әлбәттә бик күп китә инде безнең су. Безнең махсус машина йөри чишмәгә, чишмәдән бутылкалар белән су ташыйбыз инде. Без аның билгеләнгән вакыты бар. Алар шушы су белән тәэмин итәләр. Алар ризыкның әзерләнеп беткәнме, юкмы икәнен ашарга барасымы, юкмы икәнен, менә шундый сораулар белән шөгыльләнәчәкләр. Һәм тагын бер комитет, анысы ашыгыш ярдәм комитеты, чөнки форумга килгән яшьләр арасында без менә махсус справкалар җыйсак та, төрле авырулар булырга мөмкин. Кайберсенең кан басымы югары күтәрелә яисә түбән төшә, кайберсенең башы авырта башлый. Без махсус үзебез әзерләп барабыз табибларны. Шушы 200 кеше арасында безнең инде 7 табиблык дипломы булган кешеләребез бар. Аларның кайберләре училище тәмамлаган, кайберләре югары уку йорты тәмамлаган, кайберсе әле бу дипломны алмаган, бары тик укый гына. Менә алар инде әлбәттә больница белән бәйләнешле, әгәр дә авыррак хәл килеп чыга икән, без ашыгыч ярдәм машинасын чакыртабыз һәм бу турыда Спас районында инде мәгълүматлылар, булар барсы да килгән. Менә шундый комитетлар безнең булачак һәм кичке лекциялар, яшьләрчә инде алар бар, иртәнге намазга кадәр йокламый. Программа шундый иттереп килгән, әгәр дә ул иртәнге намазга кадәр йокламыйча, йоклап калам мин бу намазны дип уйлап, йокламаска нияте бар икән, аның өчен без нинди дә булса бер чара уйлап таптык. Менә форумның кыскача техник ягы, эчтәлек ягы, контент ягы менә шундыйрак, һәм инде минем аерым әйтәсем килә, күпме генә без тырышсак та, нинди генә программалар төзесәк тә, әгәр дә Спас районы җитәкчелеге тарафыннан, бигрәк тә инде Камил Асхатович Нугаев, ничә тапкыр барсак та, нинди чара белән барсак та, ул һәрвакыт үзенең елмаюлы йөзе белән безне каршы алат, бөтен сорауларыбызга җавап табарга булыша. Һәрбер структур оешмасы, менә шушы Болгар җирлегендә, Спас муниципаль районы җирлегендә алар көтеп торалар, алар әзер, алар белән без элемтәдә эшлибез. Әлбәттә инде ул Спас районы мөхтәсибәте, ашауны да җайлыйбыз, туру урыннарында шулар аша җайлыйбыз. Менә шундыйрак бүгенге көндә безнең мөселман яшьләре форумына әзерлек. Кемнәрдер инде безнең бүген юлга чыга, чөнки Ирак районнарыбыз бар, Ирак регионнарыбыз бар. Һәм менә бик тә күңелле шалтыратучылар арасында булды шундый яшьләр, шундый өлкәләр, алар Коръән форумын гына уздыруда катнашу дип түгел, менә шушы форумны уздыру тәҗрибәсе белән уртаклашыр өчен килүчеләр дә бар. Без бик шат үзебезнең булган тәҗрибәбезне таратырга, бу тәҗрибә белән уртаклашырга. Безнең менә алдагы форумнарда, әгәр дә ишеткән булсагыз, кырымнар бик актив катнаша иде. Менә узган еллар килә алмаганнар иде. Быел форумга шулай ук кырымнар килә, алар шундый ук максат белән ял итәргә, гыйлем алырга һәм тәҗрибә уртаклашырга. Төрле белгечлекләр бар инде катнашучыларыбызның арасында. Менә алар да безгә файдалы булып, без дә аларга файдалы булып, әлеге форумны хәвеф-хәтәрсез уздырып җибәрергә насип булсын дигән теләктәбез. Рәхмәт. Мароккодан килгән галимнең кайдан икәнен һәм исемен дөрес язылсын өчен тагын бер тапкыр әйтеп китсәгез. Спикерны. Шейх Әхмәд Кифтару университеты мөгаллиме. Ислам хукукы нигезләре буенча магистр. Шейх Габдразак Лакрим. Рәхмәт. Сорауларыгыз бармы? Рәсем, әлеге сорауларыгыз икән. Менә былтыр палаткаларга урамнар исеме бирелеп, дин әһелләренең исемләре бирелеп, шулай эшләнгән иде, быел да шулай. Быел да нәкъ шулай булачак.
Быел да алар бер урам, бер команда булачак. Һәм һәрберсе шушы урам исеменнән чыгышлар әзерләп, ярышларда катнашкан вакытта урамы белән катнашачак. Һәм аерым комитетлар белән әле менә тагын бер кызыклы проектыбыз бар. Без аның дәвамы булыр дип уйлыйбыз. Ул да булса, яшьләр арасында гаилә коруга, гаилә кыйммәтләрен арттыруга юнәлдерелгән бер проект. Белмим инде бу яшьләр безгә барып җитмәс инде. Алар өчен бу секрет булырга тиеш. Бар да менә сезгә бер мәгълүмат булсын дип мин инде аны якынча гына сезгә әйтеп китәм һәм алга таба без нинди ниятләр баглап торабыз әлеге проектка. Бу турыдан-туры таныштыру түгел. Бу турыдан-туры яшьләргә үзләренең парларын табарга, булышырга түгел. Ниятебез яшьләр арасында булган стереотипларны юкка чыгару һәм булып җитмәгән гыйлемнәрне аларда булдыру. Чөнки ният дигән әйбер бар. Егет белән кыз арасында шулай ук аңлашылмаучанлык килеп чыгарга мөмкин. Егет бер төрле мәсьәләне уйлый, кыз икенче төрле кабул итә. Күбрәк тышкы кыяфәткә карап, әлбәттә татар халкында да бар инде андый мәкаль, теге киеменә карап узаталар, каршылалар, акылына карап узаталар дигән. Әлбәттә тышкы кыяфәткә дә һич кенә дә игътибар итмичә мөмкин түгел. Махсус алдан әзерләнгән катнашучылар, аларда кабатлап әйтәм, һич кенә дә танышу нияте булмаска да мөмкин, алдан әзерләнгән биремнәрне башкарачаклар. Һәм менә карап утыручы калган форум катнашучылары, алар инде шушы ситуациядә ничек итеп егет кеше чыга ала менә билгеле ситуациядән. Һәм кыз кеше үзен бу ситуациядә ничек тотарга мөмкин. Менә үзегезне кунакка чакырырга кирәк булган программага килмәгәнмен. Һәм менә шушы ситуациядән чыгып, аннары спикерлар аларга аңлатма бирә. Менә шәригать ягыннан чыгып һәм дөньяви яктан чыгып, менә бу ситуациядә егет кеше ничек итеп үзен тотарга тиеш иде. Яисә кыз кеше ничек итеп үзен тотарга тиеш иде һәм монда нинди чыгу юллары бар иде. Мәсәлән, бер генә мисалы, егет кешегә шундый сорау бирәләр. Син өйгә кайттың, өйдә ашарга әзерләнмәгән, хатының өйдә түгел, син нишлисең? Менә егет кеше шушы ситуациядән чыгып, күз алдына китереп, 1 минут эчендә уйлап, әлеге сорауга җавап бирергә тиеш. Һәм инде катнашучылар аның егетнең җавабын анализлый ала һәм спикерлар аның җавабын анализлый ала. Ягъни без тормышка алдан әзерләнеп, алдан өйрәнеп, тышкы кыяфәткә карап кына түгел, җитди уйлап, үзеңә яр сайлау дигән әйберне сорауны күтәрәсебез килә һәм менә шушы сорауны төрле яклап ачасыбыз килә әлеге бәйгедә. Аннан соң 18 көнне безнең булачак Коръән бәйгесе без ел саен Сабантуй уздыра идек. Һәм ел саен шушы Сабантуй уза иде безнең анда музей хлеба территориясе бар, ул яшел урында. Быел инде без Коръән белән бәйләнешле булгач әлеге форумыбыз планлаштырдык Коръән бәйгесе уздырырга. Монда Коръәннең аерым бер белешләре, ягъни җузлары буенча узачак. Катнашучылар монда үзләре теләп теркәлә алалар. Һәм шушы конкурста катнаша алмаганнар инде башка конкурс. Анда без интеллектуаль уен әзерләдек алар өчен. Шушы үткән дәрес материаллары буенча алган мәгълүматлар буенча алар бәйгедә шулай ук катнаша алачаклар. Камил хәзрәтнең килүендә без көтәбез нәкъ менә шушы бәйге көнендә. Ул инде жюридә дә катнашып, алар белән аралашып кайтачак, иншаалла. Менә шундыйрак. 18 көнне килү. Бу 18 көнне аның килүе көтелә, әйе. Барсы да җайлы булса, Камил Әсхәтович Нугаев безгә ел саен кунакка килә. Бер елны шулай Сабантуйга бирнә җыеп йөрибез. Без әле бирнә җыя идек. Палаткалар алар күз алдына китерсәгез урам инде. Һәм шушы урамнарга кереп, һәр йорт янына килеп, ничек татар халкында бирнә җыялар, аны кайбер якларда бирнә дип әйтмиләр инде. Бүләк дип әйтәләр, төрлечә аны атап йөртәләр. Шулар янына килеп, алардан без бирнә җыя идек. Шулай кызып бирнә җыеп йөргән вакытта көтмәгәндә, һич шалтыратмыйча Камил Әсхәтович Нугаев килеп кермәсенме палаткаларга. Ул инде үзенчә безгә җәза биреп, әйдәгез менә Камил абый шундый безгә биремне үтәгез әле дип, ул безгә бүләкләр калдырып, шулай күңелле генә моментлары бик күп була инде форумның быелгысы да шундый матур гына үтсен иде инде. Бар сорауларыгыз.
Hayırlıken Tatar Informa Hürmet Agentliği şunda sıralayıp tezgahı aralışı dileninde bular. Ne okul, kutu prosesleri, programmadagi türlü şaralar ko'rsatiladi bo'lishadi. Негізде рус тілінде һәм ғәрәп тілінде. Ғәрәп телле шейх, ул инде бөтен аралашу аның белән ғәрәп телендә барачак һәм аңламаган шәкертләр өчен безнең махсус тәрҗемәчебез бар. Тәрҗемәче шулай ук катнашучылар составыннан сайлап алынды. Ул үзе шулай теләк белдереп, ғәрәп теле белгече, бик җайлы булды инде безгә бер яктан. Бер көн безнең тулысынча багышлана ел саен татар теленә бөтен Россия буенча җыелган яшьләр булгач, миңа бу сорауны ел саен бирәләр инде очрашуларда. Без инде татар телендә тулысынча форумны уздыра алмыйбыз. Һәм инде Сабантуй туга туры килә иде ул безнең башка елларны. Сабантуйны без татарча алып бара идек. Быел инде безнең 18 көне узачак татар телендә дип көтәбез, Алла бирсә. Дәресләр барысы да рус телендә барачак. Рахмат. Hayırlı gün, Vatandaş Sekreteri Tatlırstan. Siz ektiğiniz kuratlar değil. Olar bittiğinde bu olar ben çok vakitmin kerem, ilk vakti olar bilen kıza. Kimler olar, olar ben yine şeyde 24 saat buluşmuş. Балалар дигән сүз дөреслеккә дә туры килеп бетмәде. Яшьләр. Алар инде безнең менә 8нче ел форум эшли. 8нче ел форумда эшләп килгән кешеләр. Беренче форумнан ук эшли башлаганнар иде ике кызыбыз. Ул кызыбызның берсен без инде бүлеккә эшкә алдык быел. Лилия Ильясова. Менә алар 2 ай элек без инде җыелыша башлаган идек. План буенча нәрсәләр әзерлибез, нинди чаралар уздырабыз дип. Алар тәҗрибәле, алар тәҗрибә белән киләләр. Башка елларны без 10 координатор ала торган идек. Һәм 10 координатор арасында ничектер ниләр вазифалар буталып бетә иде аннарысын. Быел безнең бары тик 5 координатор. Һәм шушы координаторлар безнең алдан китәләр, аларны каршы алалар, бөтен әйберләрне әзерләп. Берсе аның иҗадыйрак яктан якын киләчәк, икенчесе аның психологик яктан якын киләчәк, менә шулай бүлдек инде без аларны. Өченчесе аның яктан оештыру ягыннан һәм бар менә безнең һаман да шул иҗадилык дигән вакытта кызлар белән кызларга якынрак булган бер кеше. Менә андый кеше кызыбыз бар безнең кураторлар арасында. Ягъни ул инде кызларның бөтен сорауларына җавап биреп, нинди хәл булмаска мөмкин. Барбер үзенчәлекле җенес алар безнең аларга дип юнәлдерелгән безнең бар кураторларыбыз бүгенге көндә. Эшлиләр, булышалар, көн-төн чаттагы сорауларга җавап бирәләр, аларга бик зур рәхмәт инде. Сен сау эшләп кенә кайтсыннар. Рахмат. Бармы? Соңларыңыз. Менә сез әйттегез бит психологик тренинглар уза дип, менә сездән шундый теләк юкмы, ниндидер уртак проект әзерләргә яки менә мәсәлән онлайн яздырып алырга менә киләчәккә алсын өчен бу сез бит күрсәтәсез дә ул югала. Юкмы шуны яздырып алып калдырырга киләчәктә мәсәлән. Mesela хасысы нәрсә? Кемнәрдер өчен? YouTube-ка дип Безнең YouTube каналыбыз бар. Безнең форумда булган бөтен чаралар YouTube каналына урнаштырылачак. Чөнки камераларны инде әзерләдек. Һәрбер дәрес безнең ел саен форумда языла бара иде. Быелдан безнең YouTube каналыбыз барлыкка килде, мөселман яшьләре дип аны эзләп табарга мөмкин, мусульманская молодежь, яисә муслиммол дип эзләргә җиңелрәк. Алар анда урнаштырылачак. Әлбәттә инде билгеле бер дәрәҗәдә эшкәртү узганнан соң. Шуңа күрә без ачык, әмма дә ләкин менә онлайн рәвештә теге пресс-конференция кебегрәк итеп, пресс-конференция түгел, ә менә конференция кебек итеп, онлайн конференция итеп, әлбәттә аны юларга кирәк эшләргә була инде. Ләкин һәр көнендә дә ул алай авыррак булыр, чөнки беренчедән җәйге вакытын җайларга да нирәк, җайсызрак. Турыдан туры элемтәдә һәр вакыт утыра аламы, кеше юкмы, анысы да бит әле. Юк, бит теге аерым чыгышларга дип әйтү бит мәсәлән. Дәресләрне без яздырабыз барсын да. Яздырабыз һәм без аларны ВКонтакте читләренә үзебезнең төркемебезгә куеп бара торган идек, ә менә быел инде YouTube каналында булачак барысы да. Менә форумга берничә тапкыр килгән яшьләр бармы? Бар. Иң күбе кем рекордчы? Белсәгез, ничек итеп 18 яше тулган кеше кызлар һәм егетләр сөенә. Һәм без бит менә сайлап алу турында шундый таләп куйган идек. Ни өчен мин бу форумда булырга телим
дигән сорауга алар җавап язып, хэштег белән социаль челтәрләрдә урнаштырырга тиешләр иде. Һәм без шуларны укыйбыз рухлана. Хәтта сез дә кирип карый аласыз. Анда хэштег FMM нижнее подчеркивание 8. Менә кемнәрдә Инстаграмнар бар. Шундый ихлас чыгышлар бар. Шундый ихлас җаваплар бар. Менә ничек ел көттем мин бу форумны. Мин инде бик күптән белә идем бу форум турында дип. Менә сөенүчеләре 18 яшь тулган егетләр һәм кызлар, быегучылары 30дан узганнар, ә инде ел сайын баручылар. Хәзер инде мин сезгә исемләп әйтә алмамын берсен дә, әмма дә ләкин бөтен җәйге форумда да катнашкан егетләребез, кызларыбыз безнең бар. Һәм әле менә безнең инде бар әйттем бит комитетлар бар дип. Алар инде шушы комитеттагылар активлык күрсәтәчәкләр. Менә шушы актив эшчәнлек алып барган һәм үзләренең вазифаларын җиренә җиткереп башкарган яшьләребезне без инде үзебез тәкъдим итәбез аннары кышкы форумга. Чөнки кышкы форумга анда русчалап әйтмешли ажиотаж, анда бик бер урынга берничә кеше була. Шуңа күрә менә кышкы форумга без аларга юллама бирәбез, шулай генә салмак кына кирип китәләр алар аннары. Гомумән, яшьләр безнең Аллага шөкер проектларыбызны көтеп алалар. Әлбәттә, ул чараларның камилләшергә урыны бар. Безгә дә оештыручы буларак, анда катнашкан яшьләргә дә. Әле менә быел без санап утырдык, безнең анда 13 инде парыбыз шушы социаль проектларда һәм форумнарда оешкан. Менә быел инде белмим, парлар туар микән, юк микән, көтеп карыйбыз. Сорауларыгыз булса, барбы сорауларыгыз? Безгә кунакка килегез. Резня Маратовна аша элемтәгә кереп, сезне анда каршы алырлар, тәмләп ашатырлар, барсын да күрсәтерләр. Килегез, рәхим итегез. Менә Doğru soru var. Yani bu sosyal projeler de şurada onların devamlı sosyal projeler var mı? Şurada uyuşup indi şirketi ortalan bir şey mi indi işletmişler? Менә быел безнең, беләсезме, нинди социаль проект белән әзрәк авыррак булды, ак кагазга яңа юл. Безнең ул проект макулатура җыю, кагаз җыю буенча без ел сайын шактый күләмдә арттыра барып кагаз җыя торган идек. Нигездә без аны менә шушы Рамазан изге гамәлләр районында башкара торган идек. Быел без шуңа кагазны бик авырлык белән тупладык. Нәкъ шулай ук эшләнде, нәкъ шулай ук мәгълүмат таратылды. Хәтта без мәҗбүр булдык шалтыратырга быел күпләп макулатура. Узган ел дөресрәге күбрәк кагаз тапшырган кешеләргә мөрәҗәгать итәргә, чөнки аларның контактлары бездә сакланып калган иде. Һәм без шундый нәтиҗәгә килдек. Кеше менә тере газета, журнал һәм китап укымый торгандыр бездә дигән бер уйга килдек. Ул җыелды, ләкин безнең максатыбыз аны арттырып үтәү иде. Без аны арттырып үтә алмадык. Менә шундый бер проектыбыз. Аннары безнең бар районнарга киткән проектларыбыз. Яшьләр өчен безнең Мөселман яшьләре клубы эшләп килә бит инде, шулай ук без аның быел 6нчы сезонын ачачакбыз, менә көзгә кергәч ала бирсә. Менә ул безнең китте районнарга, аны районнар кабул итеп алды. Аннан соң тагын бер яхшы матур социаль проектыбыз, ул Ислам беренче адымнар мәктәбе. Нишләргә соң шундый яшь кешегә исламны әле белми, намаз укый белми, башына яулык әле ябарга куркып йөри. Үзенең мөселман яшьләр арасына кереп китәсе килә. Менә нишләтик икән шуларны дигәч, безнең 2 ел элек шундый уй барлыкка килде, әйдәгез бер көнлек мәктәп эшлибез. Без аны башлап уйлаган идек, бер көн эчендә генә укытып җибәрәбез, 1 сәгатьтә намаз укырга өйрәтәләр бит бер дәрес эчендә. Шулай булыр дип. Ләкин без аны нәтиҗәдә инде эшләдек 5 дәрес итеп. Ягъни ул бара безнең 4 атна, бер айда, аннан соң 5нчесендә йомгак 5нче атнада, анда тәһарәткә өйрәтеп, яулык бәйләргә өйрәтеп, кайда мөселман булганнан соң, ислам кабул иткәннән соң, кайда киенергә мөмкин, кайда ашарга барырга ярый, бөтен хәләл турында булган мәгълүматларны биреп, нәрсә ул ислам динен кабул итү, менә шундый дәресләр оештырдык. Ул безнең шул кадәр популярлык алды, без аны 50 кеше белән башлаган идек. 50-70 ми, 50-70 бугай. 70 кеше заявка бирде, 50 кеше килде беренчесенә. Хәзер менә 110 кеше тәмамлады. Менә бу соңгысын.
Ул безнең шулай ук районнарга китте менә бу проект. Без әзерләгән материалны флешкага салдык та районнарга бирдек. Иншаллалар алды иң беренче әлеге нине эстафетаны кабул итеп, мин аны эстафета дип тә әйтмәс идем. Алар үзләрендә кеше җыйдылар да шушы Чаллы шәһәрендә әлеге инде мәктәпне уздырдылар. Менә һәм шушы мәктәпкә килеп киткән әти-әни булсынмы, яисә балалар булсынмы, әти-әнисен, әти-әни булса балаларын, кода-кодагыйларын, күршеләрен дәшеп, менә без көз аена әлеге проектны тагын дәвам итәчәкбез. Һәм инде тагын нәрсәләр. Менә төрле регионнарда Регион килә бит. Башлыча менә Россия регионнарыннан килүчеләр сезгә татарлармы, әллә менә бөтен милләт кешеләр килүчеләр? менә бу минең форумның статистикасын карамадым, ләкин безнең татар телен аңлаганнар күбрәк. Ул әйтә, мин аңлыйм, ләкин авыр сөйләшәм ди. Ләкин рус телендә генә аралашучылары да бар инде. Минем әйтүемчә, менә бүтән регионнардан, мәсәлән, бүтән милләт кешеләре киләме, менә Кавказ регионнарыннан, Чеченнардан, Дагыстан, Карачай. Хәзер юлга чыга безнең 5 кыргыз егете. Кыргызлар мәсәлән. Миңа калса, алар белән аралашканда инде каршылык булмас. Египеттан килә шулай гарәп егете, ләкин рус телле. Россия регионнарынан күпчелек килгән, татарлар киләме, Татарстан булгач. Татарстан булгач татарлар инде, Үзе безнең шәһәрләр, эре шәһәрләр, районнар бит инде безнең күп өлешне тәшкил итә, күпчелекне тәшкил итә. Алар инде татарлар. Без менә быел Болгар җыенына дип татар телле волонтерлар тупладык. Анда 300 волонтер эшләде быел Болгар җыенында. Һәм аның шарты шундый иде: татар телен белү. Һәм инглиз теле булса яхшы. Иде әлеге волонтерларның. Шуларны җыйган вакытта да без менә карадык, татар теле белүче яшьләребез, мөселман яшьләребез безнең шактый икән дип. Әлбәттә, монысы инде Казан кысаларында гына. Киләчәктә бу форумны нинди дәрәҗәгә җиткерүне сез планлаштырасыз? Нинче итеп уздырырны? Без менә ел саен үзебезгә максат куябыз, дөнья күләм дәрәҗәгә чыгарга дип. Менә быел кушылды инде безгә 3 илдән, чит илдән. Менә киләсе елга күбрәк булыр дип өметләнәбез. Египет узган елда бар иде. Египтан узган елда бар иделәр. Быел әзрәк, быел 2-гә арттылар. Менә киләсе елга инде арттырып, әллә бәлки чыннан да шундый яхшы безгә бина төзеп куярлар, бина булса, тагын да инде моның дәрәҗәсе күтәрелеп китәчәк форумның, чөнки палатка инде ул. Анда яшьләр генә түзә ала, анда йокы капчыклары кирәк йоклар өчен, төннәрен шундый беләсез салкын. Шуңа күрә ярый инде җылы сулары бар. Әйе. İslam dinine meclisi verenlerimizden temmima sizden bu yaraşan İslam dinine Без бит аның мәҗүсилегенә карамыйбыз. Мәҗүсилектән килгән бәйрәм буларак түгел, ә менә яшьләр арасында спорт чарасы буларак. Аның һәрбер күнегүе нинди дә булса физик күнегүгә бәйләнешле. Янтә күтәреп чабамы инде, яисә капчык сугышы булсынмы ул, көрәш булсынмы ул. Безнең инде көрәш әлбәттә бик зур иттереп узмый иде. Бер 10 егетебез безнең 3нче ел шулай катнашкан иде көрәштә. Традициябыз буларак күрсәтәбез инде Россия регионнары бит. Tabii İslam dininin bütünlüğü tutuşuların beylerinde katlaşımına Нәрсәсен күп күрмәсеннәр инде аның. Ул бит халыкның җыелып аралашуы өчен оештырылган махсус бер чара инде. Бүгенге көндә мәҗүсилеккә кайтарып калдыру сабантуйларны миңа калса дөрес түгел дә инде ул. Бик теләп катнашалар. Хәтта чит регионнардан килгәннәр әле бигрәк тә. Хәзер инде гомумән чит регионнарда сабантуйларны актив уздыралар бит. Намазыбызны калдырмыйбыз без. Бернинди гаурәтне ачмыйбыз без. Бернинди ислам дине буенча куелган таләпләр егет кешегә һәм кыз кешегә берсе дә бозылмый, не нарушается. Шуңа күрә Бармы?
Сорауларыгыз булмаса. Нәйе, бик зур рәхмәт сезгә килгәнегез өчен, бик зур рәхмәт эшегез өчен, бик зур рәхмәт безнең чараларга булган игътибарыгыз өчен. Аллаһ Тәгалә һәр барчагыздан риза булсын, гаиләләрегез исән-сау булсын, эшегез бәрәкәтле булсын, алган акчаларыгызның бәрәкәтле булсын. Рәхмәт сезгә. Бигрәк татыр.